Әллә нәрсә булды миңа, күңелемдә тынгы юк. Бары аны гына ойла, йөрәгемдә дөрли ул. Күз алдымнан китми аның ягымлы карашлары, серле озын керфекләре, кыйгач кара кашлары. Ул сиңа кирәк түгел дип әйтәләр дусларым, миңа бары ул кирәк. Ул минем сөйгән ярым, ул минем сөйгән ярым, ул минем мәхәббәтем. Аның җылы кочагында ирем кар бөртегендәй, аның янында булганда бәхеткә төрелгәндәй. Әгәр дә берәр ни булса, беләм очып килерен. Ул минем бу дөньядагы фәрештәм бердән бере. Ул сиңа кирәк түгел дип әйтәләр дусларым, миңа бары ул кирәк. Ул минем сөйгән ярым, ул минем сөйгән ярым.